Devam etəbiz hem ekranlar aldına üzünün 65 yaşlık юбилейлы туган günün qarşı alışı hürmetli milletteşimiz Mamataliyeva Gülşat Hamza kızın şakırıp alabız. Ulu Ömür beyremi bilen ihlastan kıtlap, yürek türlerinden urgılıp çıkan жылы tileklerin ona yaratkan turmuş ipteşi Ali. Уллары Ринат, Илдар, Рүстәм, киленнәре Кристина, Гөлсинә, Мәдинә, оныклары Дамир, Эмиль, Дания, Динара безнең тапшыру аркылы җиткерергә булганнар. Газиз кешебез 1956 елның 16 сентябрендә Евлашево эшчеләр поселогында дөньяга килгән. Авыл мәктәбендә 9 сыйныфны тәмамлап 4 ел Мәскәү шәһәрендә яши һәм кайтуынча Пенза шәһәренең техникумында машинист сәркәтип һөнәрен укырга керә. Кулына дипломын алган яшь белгеч хезмәт юлын шәһәрнең Порктор оешмасында сәүдә кооператив тармагында башлый. 1977 елда Кече Троев авылы егете әтиебез Алига кияүгә чыга. 4 ел авылда яшәп, беренче уллары Ринатны дөньяга тудыралар. Аннары 1980 елда безгә Евлашевадан фатир биргәч, анда күчеп киттек. Шул чактан алып күпме гомер сулары акты. Безне бәхетле итеп 3 улыбыз туды. Гаиләбезне тагын да ишлерәк һәм бәхетлерәк 3 киленебез, 4 оныгыбыз туып, шатлыклар истәделәр. Менә инде 46 ел без бер-беребезгә олы терәк, таяныч булып, бу гомер сукмаклары буйлап атлап киләбез. 2 балабыз читтә, ерак Мәскәү шәһәрендә яшәсәләр дә, бер улыбыз үз яныбызда Евлашевада яши. Яшьлегемдә очратып, гомерлеккә гашыйк булган ярым, сөекле хатыным. Бүген синең матур юбилеең. Яратканым, рөхсәт ит сиңа ихластан сөю хисләремне белдереп, яратам дип әйтергә. Ярату хисе хөрмәтләүне дә, кадерләүне дә аңлата. Мин бәхетле җир шарында сине очратуыма. Бәйрәмең хөрмәтенә сиңа бәхет һәм исәнлек телим якыным. Кадерлем, бүген синең туган көнең, картлык чорыбызның бит башы. Алла бирсә уртак юлыбызның бәхет, шатлык булсын юлдашы. Бер-беребезне хөрмәт итеп яшик, сабыр итә белик кай чакта. Балаларны икәү тәрбияләдек, гаилә дигән җылы учакта. Язмышыбыз сине миңа язган, мине сиңа диеп сайлаган. Күкләр безгә никах укыганнар, Аллаһыбыз бәхет юраган. Кытлы булсын сөеклем юбилеең, сау сәламәт булып 1000 яшә. Гомере буе безнең юлларыбыз булсын иде һәр чак янәшә. Иң кадерле, газиз кешебез, яраткан әниебез, сөекле әбиебез. Матур көз көннәре, алтын төсләр белән бергә синең истәлекле гомер бәйрәмеңне дә алып килделәр. Без сине шушы юбилеең уңаеннан чын күңелдән кытлап, сиңа сәламәтлек, бәхетле озын гомер, кайгы-хәсрәтсез көннәр, күңел тынычлыгы телибез. Тормыштан нинди генә хәлләр килеп чыкса да, син һәр вакыт сабыр, киң күңелле, олы җанлы булып кала беләсең. Рәхмәт сиңа һәр вакыт якты йөзең, ягымлы сүзләрең белән каршылаганың өчен. Сабырлык, тыйнаклык, гадилек, хезмәт сөючәнлек синдәге иң матур сыйфатлар. Киләчәктә дә гел шулай тормыш җанлы булып, якыннарыңның игелеген күреп, ихтибарын тоеп, шатлыкларга төренеп яшәргә язсын. Рәхмәт сиңа, әни, гомер бирдең. Төн йокламый тырышып үстердең. Йөрәк һәм күңел җылыңны кушып, яшәр өчен ныклы көч бирдең. Без бәхетле әнием син булганга, бала аныкларым дип өзелеп торганга, рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа, бүген 65-ң тулганда. Көчле бит син, әни, түзем җанлы, мәрхәмәтле һәм саф күңелле. Безгә биргән яшәү көче өчен Аллаһы олыласын үзеңне. Безнең өчен күпме тырыштың син, уйландың син гомер эчендә. Онытмабыз, әни, һич бер вакыт. Рәхмәт, әни, барысы өчен дә. Хөрмәтле Гөлшат Хамзевна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләктә бары сезнең өчен генә яңгырый. Şeşlerinde ağardı dime, uyla
Yığılaman kay Qartlık tılında Balında üsken Şeşekler gibi Yığıldığın kay Senin yanıma Qartaymale Enkey qartaymale Sen bitirizini Yürek jılısı Üttü ömürlerdi Qaygırmalı Biz gelip Gürlep yaşaysın Bişik jırlarım Bizge jırladım Üstürdün bizimi Süydün nazladım Taralıştık biz Türlü yaklarga Biz barımızda Rahmetli sima Qartaymale Enkey qartaymale Sen bitirizinin Yürek jılısı Üttü ömürlerdi Qaygırmalı Biz gelip Gürlep yaşaysın Dünyada Bar biten keyler Saklarga girer Bizge alarını Qartaymasınlar Mengüge qalar Enkeyler biznin Turmuşunun yemi Qartaymale Enkey qartaymale Sen bitirizinin Yürek jılısı Üttü ömürlerdi Qaygırmalı Biz gelip Gürlep yaşaysın Qartaymale Enkey qartaymale Sen bitirizinin Yürek jılısı Üttü ömürlerdi Qaygırmalı Biz gelip Gürlep yaşaysın Biz gelip Gürlep yaşaysın Qartaymale Enkey qartaymale Гөлшат Хамзевна Мамадалиеваны матур юбилей тантанасы белән чын күңелдән зур ширекли авылыннан кодагыйлары Әлфия, Фатыма, кодасы Ринат та котлап, ихлас теләкләрен юллыйлар. Кодалашырга Аллага шөкер үз милләтебез, үз дин кешеләребез белән безгә язган булган. Бер-беребезне белеп, бүген дә бик матур аралашып яшибез без. Кодагыебыз нык тәртипле, гомердә дә кеше хәтере калдырмый торган җитди кеше. Ул һәр вакыт бер бәйрәмне дә онытмыйча, гел котлап
хәл әхвәлләр белешеп яши. Кодалардан уңу, язмыштан уңу диләр. Димәк, без дә ул яктан уңдык. Балаларыбыз ике якны да бер тигез күреп яшиләр. Уртак оныкларыбызны сөеп, уртак сөйләшер өчен, шатланыр өчен сөенечләребез бар. Кадерле кодагыебыз, сизмәдең дә, сиңа менә 65 яшь тула. Тик син һаман гомер саннарына бирешмичә, яшь, дәртле калып торасың. Бу алда да шулай булсын. Сине авылда да хөрмәт итәләр. Бар дус туганнарың да сине яраталар. Киләчәктә дә кайгы хәсрәт күрмичә бергәләп гомер итик. Кодагыйга бүген 65, гаиләбездә зур бәйрәм. Аңа теләкләрен җыйдык без зур итеп бер бәйләм. Телибез олы шатлыклар, бетми торган бәхетләр, көтсен алда сөенерлек тик бәрәкәтле көннәр. Шатландырсын оныкларың, сөендерсен балалар, кодаларың чын күңелдән бәхет теләп калалар. Юбилейлар кабатланмый, саннары алмашына, шуңа күрә мизгелләрен кадерләп кенә сана. Җыелдык без бәйрәмеңә, сине тик котлар өчен. Җырда бүләккә сайладык, тыңларлык булсын кешең. Кадерле Гөлшат апа, кодагыларыгыз сезгә дип сайлаган җыр ошар дип өметләнәбез. Гомерләрегез бәхетле, бәхетләрегез гомерле булсын. Якын күреп җыелган сезне дуслар, дусларсыз яшәп булмый бу дөньяда. Тормыш матур була ул дуслар булса, якын туганнар гел яныңда булса. Туган тумашалар, кодашалар, уйнап көлеп җырлап биеп күңел ашалар. Туган тумашалар, кодашалар, уйнап көлеп җырлап биеп күңел ашалар. Матур теләкләр сезгә һәммәбездән, кодаша күрше күләннән. Балансын әйдә әше шәрәпләр, кияү киленне сөеп үпкәндә. Туган тумашалар, кодашалар, уйнап көлеп җырлап биеп күңел ашалар. Туган тумашалар, кодашалар, уйнап көлеп җырлап биеп күңел ашалар. Ятларны җаныга кертми гел үрегез, гомеркәйләрнең парлы сәйләнен. Бәхеткә сөенеп үтсен һәр көнегез, кайгы хәсрәтләр үтсен әйләнеп. Туган тумашалар, кодашалар, уйнап көлеп җырлап биеп күңел ашалар. Туган тумашалар, кодашалар, уйнап көлеп җырлап биеп күңел ашалар. Уйнап көлеп җырлап биеп күңел ашалар. Уйнап көлеп җырлап биеп күңел ашалар. Туган тумашалар, кодашалар, уйнап көлеп җырлап биеп күңел ашалар.